Сербиядә Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров Мәскәү белән Белград көньяк агым газ үткәргече төзелешен дәвам итәчәк дип белдерде. Лавров моны Белградта Сербия тышкы эшләр министры Ивича Дачич белән сөйләшүләрдән соң әйтте. Көньяк агым Русия газын Европа берлегенә Украинаны көньяктан урап узып кудыру өчен төзелә. Элегрәк Болгарстан әлеге үткәргечнең үз җирләре аша узучы өлешен төзүне туктатып торуын белдергән иде. Әфганстанда бәйсез күзәтүчеләр президент сайлауның икенче турына карата 6 меңнән артык шикаять килгәнлеген белдерде. Әфганстанның ирекле һәм гадел сайлау вакыфы башлыгы Надир Надири Кабулда үткән матбугат очрашуында 161 тавыш бирү урынының эшчәнлегенә хөкүмәт вәкилләре һәм сугышчан төркемнәр җитәкчеләре тыкшынганлыгын әйтте. 14 июньдә узган икенче тур сайлауда элекке тышкы эшләр министры Абдулла Абдулла белән элекке финанс министры Әшраф Гани катнашты. Беларус башкаласы Мински үзәгендә урам сәнгате белән шөгыльләнүче өч кеше тоткарланды. Тоткарланган вакытта алар җәмәгать бинасы диварына күренекле язучы Василь Быковның 4 метр биеклектәге сурәтен ясаган булган. Беларус президенты Александр Лукашенконы тәнкыйтьләүче Быков 2003 елда вафат булды. 19 июльдә аның тууына 90 ел тула. Кыргызстанның Дикан Плюс ширкәте илнең үзендә ясалган ике төрле тракторны тәкъдим итте. Топоз дип аталган тракторлар өлешчә Кытайда җитештерелеп китерелгән кисәкләрдән Бишкектә җыела. Бүгенге көнгә кадәр барлыгы 5 трактор җыелган. Дикан киләчәктә тракторның барлык кисәкләрен дә Кыргызстанда җитештерергә җыена.